Гомер бәйрәмегез икән бит бүген. Бик матур дата. Сезне менә илебезнең президенты исеменнән дә, Владимир Владимирович Путин исеменнән дә, э, район җитәкчебез Рамил Рашидович исеменнән дә сезне чын күңелдән туган көнегез белән котлыйм. Сезгә саулык, сәламәтлек, озын гомер, күңел тынычлыгы. Менә шулай матур итеп әле безне 100 яшьтә дә каршы алсагыз, мин бик шат булыр идем. Куйган хезмәтегез, эшләгән эшләрегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. 95-тә түгелме соң мин? Әле ул Әле бер көн 100 яшен котлап кайтты менә Рамил 100 яше белән котлап кайтты. Шуңа күрә сезгә дә әле яшәргә дә яшәргә яме. Бөтен әйбер мулдан, бөтен әйбер бар, Аллага шөкер. Әле барыбер беләсең, нигә әле? Юк, юк, әле ул турыда уйламагыз әле сез, уйламагыз да. Менә болар сезгә, менә бусы матур чәчәкләр сезгә, шулай чәчәкләр бүләк итеп торсыннар. Һәм ә шундый матур шәлне бүләк итәргә рөхсәт итегез сезгә. Менә шулай. Әле шушы матур шәлләрне ябып, клубларга барырга насыйп булсын.